Yaşladık yaşlıkta, yaşlıyız bugün de, nur şaşıp ömür kugünde. Biz jırlap ötken turmuş jırlarının sözleri de matur şiide. Şulay deyip jırlar yazat, biz yaratkan, siz yaratkan, barımızda uz etken popüler kompozitor Sifa Nagayeva. Şimdi көптен dünyamız Amma makşıktırıp duamız Tik birgine yaşap gider üçün Tik birgine topqır duamız Yaşladık yaşlıkta yaşlıyız bugünde Nurlar şaşıp ömür bugünde Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Şulay dostlar, şulay bir Aşıktırıp yıllar tugiller Şeşler kümüşlerge kumiller Yeşelgen kaderli indi bu gümürler Yeşelmez bir yürek üzüller Yaşladık yaşlıkta yaşlıyız bugünde Nurlar şaşıp ömür bugünde Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Aşıktırıp sәгатьләр шаба Артка түгелген алга таба Арымасын беләк, янсын йөрәк Йөзгә кадәр яшәргә теләк Яшьләдек яшьлектә яшьлибез бүгендә Нурлар шашып гомер бүгендә Без жырлап үткән тормышларының Mahmur sizleri de kıyıda Yaşladık yaşlıkta yaşlıyız bugünde Nurlar şaşıp ömür bugünde Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Biz jırlap ötken turmuşlarının Mahmur sizleri de kıyıda Mahmur sizleri de kıyıda Zor rahmet dostlar, zor rahmet. Zor rahmet. Ay, benim iskarim Gülnaz. Rahmet. Rahmet balakayım, bexetli bol. Rahmet, Biliye, Kudağı'nın kudasına. Rahmet dostlar. Hazır bu metre yarım bitti mi kendi? Metre yarım. Uy, balakayım rahmet. Ey, benim kızlarım, benim tabip kızlarım, vraç kızlarım. Nesillerimizin devamçıları. Razali, Resime. İyi rahmetler yavsun. İyi rahmetler yavsun. Rahil Tuğanıma rahmet. Bütün nesilimiz sen korap tura Zülfiye gelinimizge rahmet. Rahmet. Oy şimdi kişilerimiz hazır. Koya gitti javi. Bagası mutagarış. Zor şahısı, büyük şahısı Orgaz rayonunun. Urneginde üstlük yaşlık öttü. Onun bilen birge rahmet bagası mutagarış. Ey rahmetler yavsun, Oskan! Rahmet, юбилейларын түрләтеп бергә үтәдек. Алина балакайым. Сезнең барлыкка картаймыйм.
Рәхмәт. Әмин сезді нешік яратам. Рәхмәт дуслар. Менә тәнәфістен соң сразу шығасы болған екен. Жәует қор әлі бүләкләріні көп мө берділер, е? Көп болды, бет. Әлі үшінші бөлікті де ясыйбызмы? Наверное. Тегелер қойтып кеткендер, бүләк бере башладылар, еме? Рәхмәт, хөрмәтле туғаннар. Кәйфләрігіз нешік деп сұрайсы келе, кәйфләрігіз. Рәхмәт. Менә біләсізме? Менә бұлай отырасыз. Жанымның йөрәгінің яңғаны шул. Менә сіз мұннан отырасыз. Маска белән әтегендә керәлмей калганнар телефонга минем WhatsAppка язылар. Без җылап кайтып киттек. Мин альтернативста сез нишләде дип уйлыйсыз? Мин шуларны утырып, һәрберсенең күңеленә җавап язып бетә алмыйм, барысына бер сүзне язып һәрберсенә җибәрдем. Менә шыгрым заллар, шундый матур концерт, шундый җырчыларым күтәргән залларда барыбыз да бергә утыра торган, барыбыз да каядыр бергә бара торган, каяндыр бергә кайта торган. Ишекләргә әнкәйләр суга киткәндә чырагына тыгып китәләр ие. Каясың шул заманнар ник без бер-беребезгә керә алмыйбыз, ник күрше-күршегә керә алмый. Шул вакытларны бергә җиткерсәк иде минем хөрмәтле замандашларым, миңа бик кадерле булган тамашачыларым. Шулай бит. Шулай. Аллакайым безгә бирсен. Түбәбезгә айын биргән, кояшын биргән, имин еллар бирсен. Ата-бабаларыбыз сугышып безгә шундый зәңгәр күкләрне бүләк итеп киттеләр. Без шуның кадерен билеп тотып, үзебезне матур итеп, горур итеп атлап, соңгы көнебезгәчә якыннарыбызны, туганнарыбызны сыкланып, яратып, тоеп, рәхәтләнеп, карап торып яшисе иде. Сулышларыбызны тоеп яшисе иде. Авырмагыз, үткәрәбез. Үтәр бу борчулы заманнар. Мин Кашпировский түгел, мин һәрберегезгә бүген килгән кешегә тагын да бер тапкыр улы түбәнчелек белән башымны иям. Рәхмәт. Рәхмәт дуслар. Ашыктырабыз. Әйе ашыга. Миңа 65 диләр. Мин аңа мәңге ышанмыйм. Чөнки дә элегрәк еллар, айлар кебек үтә. Хәзер айлар сәгатьләр кебек. Сәгатьләр бөтенләй минут, секундлар кебек үтә. Сезгә дә шулаймы? Шулайрак. Әйткән булалар безнең күңелне җуатыр өчен. Элегрәк җай җиргән имеш, планета әйләнгән күчәрендә. Хәзер имеш ул тиз генә әйләнгән ди. Безгә генә шулай тоела бит инде ул. Без бит инде шул яшьлек, яшьрәк вакытларыбыз, матур вакытларыбыз белән хушлашасыбыз килми. Рәхмәт. Вакытыгызны сагалап тормыйм. Беләсезме? Уфаларда сагынам авылны, авылымда сагынам Уфаны. Бийек исемнәр, дәрәҗәле вакыйгаларым. Bütün bulmuşum Ufa şəhərində bulsa da, min üzümdən üzgə avul balası. Canım, tənim, күзәнәгім білән шулай қалғанмын. Минем маңғайыма қояғына барып кірсең дә, Ақайтып Башқұртстанның халық артисынан алда авыл баласы деп язып қойылған. Әллә нинди тәтей күлмәкләр кисәң дә, мұны яшіріп булмый қызлар. Шулай бит? Шулай бит? Сездің үшін жырлыйым. Уфаларға келіп юғалмаған қадірлі тамашашым үшін. Шәһәрләрдә килеп, авылларда югалмаган. Бүген авылларга бигрәк тә авыр вакытта, авыр чорда җаным тәнем белән икегезне берләштереп зур рәхмәтләремне әйтәм. Уфаларда сагынам авылны. Ufalarda sağlam avılna, avılında sağlam ufanı. Ufada da avulda da dostlar, sağınıp duyup yaşımsız var mı? Ufada da avulda da dostlar, sağınıp duyup yaşımsız var mı? Uramlar yükke yükke, ağlayan akbayınlarım. Ufalarda ömür etken dostlar, avılımda yaşlı dostlarım. Ufalarda ömür etken dostlar, avılımda yaşlı dostlarım. Ufalarda sağlam avılna, avılımda sağlam ufanı. Ufada da avulda da
için Alın tuğan alın bulganға Уфада да ауылда да достар Dünya матур екен біз барған Уфада да ауылда да достар Dünya матур екен біз барған Уфаларда сағынам ауылны Ауылында сағынам Уфаны Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз барған Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз барған Уфаларда сағынам ауылны Ауылында сағынам Уфаны Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз бармын Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз бармын Сағынып күйіп яшерсіз бармын Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз бармын Уфада да ауылда да достар Сағынып күйіп яшерсіз бармын Сағынып күйіп яшерсіз бармын Ой апайым, ой рахмет, ой яшілік достары. Уфаларда сағынам ауылды, ауылда да Уфада да сағынам Ғалдыр Рухарамишні. Яшілік өтті бірге. Шулай бет, бүгін бит көп сөйлеп тұрмыз Ғалдыр Рухарамиш. Құлағыма бұлар көрмегенде айта тұрған сөздерді айтерсің әлі, ярай ма? Кішкене сөз. Зифа біле танышқанға біздің 50 ел. Семейные друзья, мен иптештемінде. Ну, и танышқан вақытта да бик интересный случайда мен аны машинаға отыртмыша өтіп кеттім де, бұл ғұмыр бұна шыны сөйледі, 50 ел бұна шыны сөйледі, сен мені отыртмыша өтіп кеттің дейді машинадан. Бұл отырға айткен, мен былайған айтып көрсеттім, жеугіне бір талбазаға беккерақ қалмаған енді деген оң атырға тұрышқан. Ну, шушы вақытта болған дружба хаман, крепнет хаман, шәп, Аллаға шүкір, молодец Зифа. Біз семейныйда, былай да әр вақыт бірге болды. Рахмат, сен үшін көңілден. Ғалдыр Рухарамиш, әлде отыртмағансың әлі, бәлкі сенге күйеуге шығарға туры келер. Сен өзіңнің дәрежелеріңні баш сестройның генерал директоры болдың. Шунан стәрлі башта глава болдың. Шунан обкомда второй секретар болдың. Менің жырым әлі қойда, мен мында 6 қат аляпқыш болып, сенге қатын болып келген білсам, пирожки пішіруден ортмасым, Аллаға шүкір отыртмағансың. Мен шуларына ойладым да енді. Профессор бишесі болып қына яшар енді бұл халыққа жырлар язалмаған болыр едім. Шулай ма? Рахмет достым. Рахмет. Жаны қайларым. Әйе көріп тұрам, тарып тұрам. Рахмет. Рахмет, достар, рахмет. Сіз шулай алқышлаған вақытта, жыршыларым алқышлағанда, тегінде артта мен енді көресіз, мені қой бірақ тызбыз өтіп бергенде, міне бұш отырғышлардағы жанымны тітіретіп қайтып кеткен кішілердің орынлары, шулар ішінде де құл шабасыз, шулар ішінде де әрініп отырасыз, шулар ішінде олар білен бірге сұлы шаласыз. Міне шуның ішінде тағын бір рахмет әйтіп, өзіңізге бір алқышлар бөлек етіңіз әлі. Рахмет сізге. Рахмет! Рахмет, құрметті қонақшылар. Енді Резида Валитова бар ма мұнда Қызылтаң? Резидау? Келмеген, елегейін дертеге, алай білғаштын. Бік шәбәйіп ерейдір. Ой, язабыз, алдынан да язабыз, артынан да язабыз. Міне вақыты жоқ. Қызылтаң біздің бәреке шақтан біздің үйде. Гіл қонақ болған газет, гіл алдырған әнейім біздің әбунәші боларақ айырылып тұрып, ол республика матбуғатын башқұрт тілінде де, татар тілінде де, оқытушы боларақ бітірісінде алдырды. Қызылтаң енді бек өзге орында бола тұрған еді. Шоңа көрі бүгін де мен Қызылтаң біле бек досымын, бек ижатымны яқтыртқан газет, үміт газеті. Үмітлер бар ма? Үмітлер де жүқлей бүгін, қаралы. Шерден құрқалар, Міне сізден ішік мен батыр деп айтпеймін. Аллаға шүкір, құрметті достар. Барымызда қорқабыз. Біз бұл вопроста Алла білән наты бола алмайбыз, енді ептәшілер. Шулай ма? Жоқ, мен де қорқам.
Шуннан бір заманны Резида шылтырата мия Валитова. Зифа апа, құтлайым сені бір бик бүйік исім берділер бітті. Башқұртстанның халық артисті деген исім ол бит көплерге тәтімей. Қаралды, ауылдан ғына өскен болып, келген болған еқті, әлләкім болып, үріп әтқан болабыз бұнанда Уфада дей, кіші болған болдық бит әлей бітті. Теге біреу әйтмеше шабаталы звездалар біздей. Мен айтам, туқта, қобатлары шул сөзіңні. Әйтті болды, мен айтам, қой, тұрып қағма, сен енді мен акирек пен сенің бұл жыр бет мен айтам. Ауыллардан келіп, кіші болған қызлар үшін бигерәкті, һәм егетлер де үшін шаян итеп язылған, әмма ләкин шын дұрысын үтә әйтеп язылған жырларымның бірісі юғалмадық. Шәһәр баласы да шәһәр баласы болсын, ауыл баласы да юғалмасын шул. Әлі бигерәк тә жаным әрни, әлігі ауыл балалары ішінде кіші болсыннар еді, оқысыннар, республикамызда білгішлер болып қайтсыннар, кетмесіннар, шет төбәкләрдә оқып, әлі қойларға торалмасыннар еді. Әйтсінләр бізні шабаталы звездалар деп, шабата киіп үлгіріп әлмәдік енді. Әнкейлерден тыштығы музейларда ғана қалды. Жанға театрған әйбірі шул. Сен енді әләкім түгел, ауыл баласы деген сөзлерінде тыңларсыз жырлағанда. Жырлайм ма? Шабаталы звездалар! Жаңа Bileminde kimden kim bulğanını Ağıl dizerginden şığır şeşekке bulğanını Kılanışın kırğa sıymayık Ellekin tügürsün Bilmeyler deysin mi Eller şabatal звездасы Ağıl kızları şabatal звездамыз Şəhərlərdə geçir Dünyanı tuzduramız Şabatal звездаlar Ayaklısan da yarardık Ağıl kızları Ayaklısan da yarardık Ağıl kızları Erlenimiz, hırlenimiz Tübebeyken bu sizge Söylesinler, kutlaşsınlar Buldur alğanlar bizler Etler ürüp durarlar Puri yürüp durarlar Yuvalışlar Kuranda, odaşlar Kuranda Ağıl kızları Şabatal звездамыз Şəhərlərdə geçir Dünyanı tuzduramız Şabatal звездаlar Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Çılayma! Ağıl kızları var mı? Şabatalar oluşunda Sayvalışlı şırlarla İsimleri gene kaldı Bizi şulay zurlarla Eytteginde kursunlar Şabatalı звездаdır Kimlerden kimler buladı Sözlerinden ürüski Ağıl kızları Şabatalı звездамыз Şəhərlərdə geçir Dünyanı tuzduramız Şabatalı звездаlar Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Ağıl kızları Şabatalı звездамыз Şəhərlərdə geçir Dünyanı tuzduramız Şabatalı звездаlar Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Oynatırsan da yarardık Ağıl kızları Şabatalı звездалар Şabatalı звездалар Башқұртстанның халық артисткасы Зифа Нагаева. Туғанымны güzel кайымны, рәхмәт жаны қайым, рәхмәт келгеніңе. Ауыл қызы Рәхмәт. Ей балақайым, рәхмәт. Зифа Нагаева. Менің шәшәгім шуңа Светлана деп құшқанмын бит қызыма. Рәхмәт балам, исән сау болайық барыбызда. Шәшәк исемінде Света. Рәхмәт, әйе. Мен аптырайлар, қап-қара шәшлі қызыңа Света деп исем құшқансың деп. Мен оны қарап тұрмадым бет. Мен от яқты. Шундай.
матур юнәлештә күз алдыма китергән кызымны. Ул чынлап та минем сирдәшем, киңәшем, утым да. Ул минем теге әйтәләр бит свет концы тоннеля. Шулай. Шул. Мине нәрсә дип җәвит кушканнардыр инде. Синеме? Жә дип торганнар, ялкау булмагансыңдыр инде, берәр нәмәкә күп сөйләгәнсең, туктыйсыңмы, лыгырдагансыңдыр бәләкәй чакта да. Инде дип уйлаганнар да, үт дип кушканнар да, үт булды дигәннәр, үт булган. Бәлки үптер. Ну, ансын мин әйтә алмыйм инде. Ярар. Җавабын Зөлфия белән бергә, то мин инде күгәреп кайтып китәсем килми әле биредән. Зифа, Аллага шөкергә курыкма. Анандарак бар әле, үзеңә генә түгел бит дөньямда. Менә стрелка бар. Зифа, Әйе. мин ни өчен әйтәм, мине татарлар да, башкортлар да бөтен милләттә үз итә. Чөнки мин бөтен милләткә дә Сама реклама зур бәхет инде ул Әйе. иптәшләр. Мине җәвит тә диләр, җәһүт тә диләр, Тагын җәвап тә диләр. Шуңа күрә Аллага шөкер, миннән дә бәхетле кеше юк. Но, әле иң бәхетле кешене сәхнәгә Мин аны чакырам. Беләсеңме? игълан итәс. Легенда. Менә без җәмәгать әйтәбез. Мин дә әйтим әле. Зифа Нагаева белән 10 йолдыз, 5 йолдыз, 15 ел бергә аралашып яшибез. Әмма дә ләкин җәмәгать, менә бу кешенең Зифа Нагаева белән иҗатташ дуслыгы ничә ел икәнен әйтсәк, сез үзегез дә кул чабарсыз, шаккатырсыз. Шакырык әле, шак кеше бит. Рәхмәт Ике Җавид. республиканың- Шунда көтеп тор әле, тор. Менә тик кенә торып тор әзрәк. Үт. Зифа. Хөрмәтле тамашачылар, чынлап та Җавид әйткәнгә шатланып кына кирип китә торган түгел. Минем иҗат гомеремдә язмышымдан уңган бер бик яхшы нәрсә бар. Мин кешеләрдән уңдым. Мин юлдашчыларымнан юлдан барырга дөрес юл күрсәтүчеләрне иҗатта уңдым. Шул үрнәктә иң минем өчен газиз дә кадерле дә булган бик зур хөрмәтле җаннарның берсе, әле яңа гына үзенең 70 яшьлек олуг юбилейын каршы алып, әле котлап та үтәсе килә. Бүгенге матур майданда инде Башкортстанның Салават Юлаев ордены лайык булып, Татарстанда Дуслык орденына лайык булып, моннан тыш без күптән яратып кабул иткән, игълан иткән ике республиканың да халык артисты, минем бик күп җырларыма канат куйган җырчыларның кабатланмас моң иясе, илче, Дуслык илчесе, моң илчесе Фән Вәли Әхмәтов. Işıkkan kışlar kebek Işık üttü minem balaşak Elle indi Işıkkan kışlar kebek Işık üttü minem balaşak Kış balası kedek Üsken yıllar Hatırlarda mengi balaşak Kış balası kedek Üsken yıllar Hatırlarda mengi balaşak Elle indi Yaşlık yıllarımdan Yine şütken minem mehabet Elle indi Yaşlık yıllarımdan Yine şütken minem mehabet Elle yandım Elle yanalamadım Yüreğimde yaşi jarahak Elle
almadım yüreğimde yaşi yarafat rahat yıllarım Yıraklardan bulgay kul yağlar Elle indi rahat yıllarım Yıraklardan bulgay kul yağlar Uzgan ömrüm uzun tuyulsa da bir görüşlerinde sağınıp jırlarlık Uzgan ömrüm uzun tuyulsa da bir görüşlerine sıyarlı bir görüşlerinde sağınıp jırlarlı bir görüşlerinde sağınıp jırlarlı Bek zor rahmat, hürmetli dostlar. Men bulayoq bolar deb ümitde itip kelmeganiyim. Şorandan keldim men jo'g'isa. Bu xatlı bolar deb o'ylamaganiyim. Rahmat. Zifaga rahmat. Bir Zifa bilan söylashib o'tiramiz da, men aytam, umr o'tib bora bitin Zifa, shul temaga bir jir kerak edi. Hozir dedi de tegirmen özümde bir tortip berem dey. Mana şu jir kelip chiqdi. Rahmat Zifa. Qo'ya kirib ketdi sen ol. İkinci jirda mana şol boshlarni aytam, türlüsün ko'rdingdi, dunyo betinde qo'ylardagina bilmadik. Rahatı da buldu diye katuk babay küldürədir. Barısında kurdum, rahatını kurmadım deyip. Mana bizning yaşlığımız degen jer bu indi kişi yaşı bitinde qartlığın uzgan ömrün söylep yürü başlay. Etler qartaygaç quyruğun söylep yürü başlay. Biz özümüz indi yaşlık turunda jerlap bitken bolarız indi 70 yaşka jetsek de ko'ngil yaş bitinde. Benim bir yakın dost ayta, ko'ngil urus indi ol marja sorap tik turadi. Şunu şekil. Meniki de şulay. Bizning yaşlığımız degen jer Zifani gayba kiyi hem sözleri. Türlü şap buldu da indi uzdu. Kurdi başlar türlüsün, kadirli bugün geçse. Kurdi başlar türlüsün, kadirli bugün geçse. Bugün geçse kadirli, üzüp durra bağırını. İhma dur yaşisi idi, alda kalgan ömrünü. Bugün geçse kadirli, İhma dur yaşisi idi alda kalgan ömrünü. Jiter jitmez rızık babık giyer giymez üssek de bizning yaşlığı bizi bitol nişik ne diysek de
Bizning yaşligimiz bitul nişek günne diysek de bugünkisi qadrli üzüp tura bagırını Iqma dur yaşisi idi alda qalğan ömrünü Bugünkisi qadrli üzüp tura bagırını Iqma dur yaşisi idi alda qalğan ömrünü Nişek günne demesek de bizning o'tganlarimiz Uzganlardan şuşu günge kelip jetganlarimiz Uzganlardan şuşu günge kelip jetganlarimiz Bugünkisi qadrli üzüp tura bagırını Iqma dur yaşisi idi alda qalğan ömrünü Bugünkisi qadrli üzüp tura bagırını Iqma dur yaşisi idi alda qalğan ömrünü Üsteller tulup dursun, bayramlar bulup dursun Qalğan ömür yıllarımız baxit şadlıqda o'tsin Üsteller tulup dursun, bayramlar bulup dursun Qalğan ömür yıllarımız baxit şadlıqda o'tsin Qalğan ömür yıllarımız baxit şadlıqda o'tsin Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті Хан Қали Ахматов. Абай рахмат. Көңіл яш, бай айтканынша. Зор рахмат достар, зор рахмат. Мына халық сағынған. Концертлар қоярға керек. Шоранда қожалық ішлері біләңіне шүғылленіп ятырға ярамай. Құрметті достар, біз енді абай білән екі арада теге исем белән эндәшкән юк. Мин инде кәш ул абый, мин абый дип кенә, ул миңа инде кәш дип кенә сөйләшәбез. Шуңа күрә абый, мин инде килешәм, сез булган җирдә тагын бер шәп кешенең булмыйча булганы юк. Ул һәр вакытта сез булган җирдә, ул булган җирдә сез. Аллаға шөкір. Ул да булса Татарстанның ат казанган артисты, Туймазыда яшәп, бөтен дөньяны гизеп йөрүче иң җәмәгать җитез уңган булган егетләрнең берсе, һәм шулай бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләренең рәисе Фәнир Галимов. Бүген ул монда булырга тиеш. Алкышлыйк әле, Фәнир Галимов. Ул буш кол белән йөрмәй инде ул. Менә миңа шулай торып, хәерле тамашачылар, хәерле көнчеләр. Менә шешкәне ода онытып киткән. 70 яшьтәккә бирелмәй инде ул. Марҗа сөйләп торган буласың. Шешкәңне зифага дип алгансың, калдырып киткәнсең, үзең тапшыр инде. Шакырык, юбилярыбызны. Зифа коям икән. Зифа Нагаева. Рәхмәт. Дуслар килгән. Зифа тыстан башта шешкәне бирәйек. Ай, рәхмәт егетләр, рәхмәт. Егетләреңдән ниндиләре бит асыллары. Менә инде кемнәрдер 50 ел, без Зифа чынлап та шул 50 ел дигәнсең шутлап киткәнем 40 ел без таныш икәнбез. Беренче җырларыбыз булганда без икебез бергә бер студияда очраштык без, язылырга килеп. Менә шуннан бирле без 40 ел инде бер-беребез белән шулай барабыз юлдан яра. Һәм инде мин бик шатмын. Син шул вакыттагы 25-26 яшьлек кыз һаман да шулай сымактыйлар, слушай. Менә бер картаймагансың, бер картаймайсың, гел шулай яшә. Картайма, чөнки син тик тора торган кеше түгел. Син иртән торып йөгерәсең,
физиотерапия ясайсың, салқын су белән кыйынасың, һәммәсен эшләй торган менә шундый зифа безнең шуңа сылу ул. Сиңа бәхет, шатлык теләйм. Һәм инде моны мин үземнең шушы бөтен Россия татар авыллары оешмасы җитәкчесе булганнан соң бик күп Россия буйлап бик күп җирләрдә йөрергә туры килде. Һәрбер шушы безнең Россиядә 4,500 чамасы татар авыллары бар. Менә шу барсында да була алмадым мин, әмма ләкин күбесендә кая барсаң да Зифа Нагаева җырлары яңгырый. Менә ышанасыңмы юкмы, син Томскига бар, Омскига бар, Кырымга бар, Кемеровага бар, бөтен җирдә дә шушлай Зифа достым синең җырын җырлыйлар. Без бик шатбыз. Сине менә инде олы җырчылар арасында мин күп йөрим бит инде. Хәзер менә фән белән достымда 30 ел без. Шушы арада büyük җырчыларның сөйләгәннән ишеткәнем бар. Мин инде читтәнрәк карап торам. Чөнки мин ни бит инде. Менә Зифа диләр 20нче гасырның һәм 21нче гасырның башының, азагының башының иң җыр язучы, шигыре белән җыр язучы кеше дип менә игълан итәләр. Ул менә сез дә хөрмәтле тамашачылар моңа ризадыр чынында. 20нче гасыр, 21нче гасырның иң талантлы, иң композиторы эшчәнлеге белән. Сиңа инде менә без үзебезнең бөтен Россия татар авылларында яшәүче татарлардан шушындый хат язып сезгә тапшыра куштылар. Рәхмәт хаты, хөрмәтле Зифа Вәли кызы. Бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы агзалары исеменнән сезне олуг юбилейгез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сез үзегезнең иҗатыгыз белән тирә-юнебезне якты йолдыздай балкытып, бизәп яшисез. Сезгә татар милләтенең гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу, үстерү өлкәсендә эшләгән өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шушы шатлыклы, куанычлы көнегездә сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, дуслар таянычы, алда да иҗади уңышлар, уй-хыялларыгыз, кыю ниятләрегез тормышка ашуын телибез. Гаилә җылысына төренеп, балаларыгызның, оныкларыгызның бәхетен күреп, сәхнәдә балкып яшәгез. Рәхмәт сиңа, достым. Инде тагын шушында килгәндә, инде безнең Татарстанның, Башкортстанның 100 еллыгы булды бит инде. Менә шунда эшләнгән, кулдан эшләнгән сәгать, хөрмәтле дуслар, менә ни? Шушыны безнең батарея эчендә инде үзегез аңса килеп бирә, Шахинур аны гына килеп бирә белә ул техник кеше. Һәм инде шушыны сезгә бүләк итәргә куштылар. Сезнең сәхнә стенагызда эленеп торып, без барып анда, әле без киләбез, анда килергә безнең сәбәп бар. Монда минем бер бүләгем бар бирә торган, сезгә именно бара торган кунакка. Шунда без баргач моны күрергә тиеш. Шулай бит, абзый? Әлбәттә. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Менә торган итегендә тагын нәрсәләр бар. Бар. Менә монсы безнең татар милли ашлары. Минем 5 онугым бар. Минем хатым менә шу китаптан карап, аларга татар ашларын аларга өйрәтә, пешерә, киленгә дә өйрәтә, кызга да өйрәтә. Синең 3 онугың бар. Киленең бар һәм кызың бар. Монда бик безнең бурынгы ашларны теге өйрәнергә һәм шуларны ашарга өйрәткән бик яхшы китап. Шушыны рецепт, монда әллә кан эзләсе юк. Шуның өчен рәхим итеп кабул итегез һәм без барганда мондан бер тәмле аш фән белән ашатырсың, ярамы? Зифа бу җайлы, майлы бу, бөтен нәрсәне хәстәрләп килгән. Монда бабай утары минем. Нидә бар? Адресы бар, ярамы? Шунда адресын итәрсең. Менә монсы фән достым, безнең бүләк булыр, авылда яши хәр, ни Зифа күбрәк. Теге вакытта без барганда самавыры юк иде. Үзе шәй ярата, шәй утыртты ул, но шәйнүк белән газда тегене кайнатып безгә ишерде. Менә без барганда шушыннан без Алла бирсә шәй ишәргә барабыз, ярамы? Үләннәрең җигасыңдыр, шушының белән без синнән шәй ишәргә обязательно фән достым белән барып шәй ишәбез. Ишәргә язсын. Самавыр дигәндәй, пәнир.
Хәзер мин инде шул күбрәк синең белән без инделек 40 ел элек түбәтәйсез ик. Хәзер түбәтәй кигәч икебез дә шул самавыр тирәсендә күбрәк утырырга. Самавырларым Аллага шөкер икәү булды, чөнки бик бәләкидән дисәм яшьлектән инде дус булган ахиратым өйнең эченә барып керү белән яшел мөселманча самавыр бүләк итте. Әни яшердек без нарың белән. Син мине карап торгансың да ушын китеп самавырны күрмәгәнсең инде. Булды, аңлашылды. Шуңа хәзер үзләре килгәндә, алар Газибәләр Гальнур Хәрәмшиләр килгәндә сезнең самавырдан чәй эчерәм, сез килгәндә Газибәнең самавырына чәй эчерәм, Алла бирсә. Ризамы? Сез килгәндә икесеннән дә эчерәм, дуслар. Рәхмәт. Фәнир. Рәхмәт дустым сиңа. Мин инде сиңа Фәнир димен, синең эшләгән эшләрең, синең шәрифле эшләрең халык күзендә, халык күңелендә бик күп төрле. Әле бүген әйтеп киткән генә титуллар бик аз. Синдә күп ул, аларны хәзер саны китсәк бик. Минем өчен иң мөһиме син үзебезнең халык өчен, халык мәнфәгатен кайгыртучы, авыллар мәнфәгатен кайгыртып, сәнгате ягын, мәдәни ягын кайгыртып яшәүче, җан атып торучы, шулай ук зиярат кыла торган мәчетләре ул җыр юлында гына түгел, алары шиксез һәм синнән безгә үрнәк алырга да алырга. Менә авыл сайын, менә күпме авыл дидең, авыл сайын булмасын, биләмә сайын bir işten bir Fənirni генә таратып чыксак та, безнең авылларда күпме алга китеш, яктырак та, балкышлырак та булыр иде дустым. Чөнки ихлас күңел халыкка хезмәттәге жан дәртең белән халкым дип янып яшәп йөрүче ул шәхесләр бездә бик сирәк, татар арасында да, башкорт арасында. Ләкин барлар алар, безнең горурлыкларыбыз алар. Шуларның берсе минем дустым Фәнир Галимов. Алкышларга күмеп әйтәсең килә, дустым, син миңа бит беренче чиратта бик кадерле кеше, иҗатчы дус буларак, композитор буларак. Синең бик күп җырларыңны безнең ике канат итеп артистлар белән бергә алып чыгып киткәндә, Фән Гависович, bir ягымда bir композиторым, bir ягымда bir композиторым дип йөргәндә, мин сезнең арттан горурланып, сез миннән алда бергә җырлар, безне көтәләр. Кайтыйк әле, сандугач гомерләре, кирип күңелгә сайрап торган бүген дә актуаль җырлар. Bir җырда алып килмәгән дип орыштым. Bir куплет булса да җырлап китсен әле, алкышлыйк әле дуслар. Башкортстаныбызның бит ул популяр композиторларның берсе һәм җанга, халыкның рухына кирәкле җырларын иҗат иткән якын дусларымның берсе. Ağzı bu kadar etkili. Beyli. Biz indi tege sin benim jırını başkargan bizning Ildar Abiyev şığına jetken jırını indi ol hemmegizge tiyatrgan sözleri varsa da ni birgina kupetimizde da jırlap alaydı. Biz dilik zifaga günlerinin yaktısın, tünlerinin aylısın. Görmesin başığız yalgızlık hasretin, balalar kaygısın. Görmesin başığız yalgızlık hasretin, balalar kaygısın. Anıklar kaygısın. Менә ишмаса җанга рәхәт, җанга май булып китте Фәнир. Җырсыз дишик китәсең. Рәхмәт дустым, рәхмәт дусларым. Фән Вали Әхмәтовка әйтәсе килә. Күпме җырчы чыктык. Баш иябез һәм беребез дә алга чыгарга. Bir вакытта да базнат итмәячәкбез. Әлегә син сәхнә түрендә бирегәрәк килеп, әлегә син халык күзендә булганда, беребезгә дә шушы залда шул катлы алкыш булмады. Булмаячак та, син исән чакта, сине кадерләгән сәгатьләр бар да, чөнки син берәү, легендар шәхес. Фән Вали Әхмәтов. Рәхмәт. Фырсаттан файдаланып, мин дә әйтим әле, син дә берәү бит. Беркемдә дә кабатланмас, беркемне дә кабатламас дип мине чыгара торган идең. Син үзең дә шундый. Рәхмәт. Рәхмәтләр яусын. Элек кызларны җегетләр узаткан. Дуслар, туктап тор әле, син сөйлисең, мин дә сөйлим әле. Таң атканчы утырабыз. Җавит. Синең белән миңа арзыйдан иләгә хәзер. Һәр вакыт әйтә киләм инде Зифа сиңа әле аналык юк. Син берәү. Монда галстук кына юк рәтләп куярга. Рәхмәт. Фән Вали Әхмәтов. Фән Вали Әхмәтов. Гасыр җырчысы, тарих җырчысы, халык җырчысы, моң илчесе Фән Вали Әхмәтов. Рәхмәт абый. Сәламәт бул. Шатландырып җырлап яша.
Ey rahat da indi. Şunday Oy, legendalar rahat. bilen yanaşa basıp duruyor ha. Ey. Qaralı. Men aytam Fanir Galimov birgina ko'p jırladı. Mındarak kil. Belki Oydar Galimov ko'proq jırlar. Galimov'tan soň Galimov'ni jibereriz. Şulay. Әйтеп үтейм әле. Eyteli. Менә тотындылар хәзер алкышларга. Буларга ышансаң, менә бер аттан икенче атка, чөнки берсеннән берсе яхшы артистлар чыгып кына торалар. Шулай каршы алып Хөрмәтле тора дуслар, өлгерәбез. Каршы алып торын, көтеп тор әле, көтеп тор. Менә тизрәк каршы алып торсыннар да, каршы алып торсыннар. Концертны бетерсә бит инде тизрәк Казанга җиктереп барат. Кайтмыйм, теге самавырдан чәй içәсе бар, Зифа кунак Бер атна махсус. тор, бер атна тор. Менә безнең Илерегә татарда, кунак итеп йөртәбез, әйме? безнең татарда гына бит ул шулай. Кунак булу җәмәгатиме бер татар каршылай икән кунакларны, кысты икән чәй, икенчесе килгәч кофе, тегесе катырак берәр нәрсәң юкмы дигәч, бар шикләвек дип әйтәди. Бәлки шикләвек булыр? Шикләвек түгел, жүкәгә, шикләвек. Әмма Айдар турында Җавиттән генә игълан иттереп чыгарсам, минем күңелем, җаным урынында булмас. Хөрмәтле дуслар, Дөрес. бүген мин һәрбер килгән җырчыга рәхмәтле генә булырга түгел, һәрберсенең килгәнен дулкынланып көттем. Сезнең һәрберегезне алтын бәрабәрендә көттем, чөнки вазгыятьтән их кыланмышны беләсез. Ә инде бөтен дөньяви иҗатымда менә яшьлегеннән дип әйтәсе килә, мин гашык булып аның җырларына. Һәм артабан икәү иҗат итеп китеп. Аннары инде гомумән халык өчен, халык алдында иң бөек җырчыларыбызның берсе булып калганнан бирле бик зур хөрмәт белән баккан кешем ул Айдар Галимов. Һәрбер җырым үз урынында. Һәрбер, алай гына да түгел. Айдар ул чын-чынында дус та, тугры, иптәш тә, хәтта җегетләрчә хатын-кыз белән егет арасында сердәшкә, кирәк булса таяныш та, терәк тә, ике республика арасында бердән-бер шундый шәхес. Мин инде бүген аны көтеп алдым. Ул менә Казаннан кайтып килешли программаның бер кая җиренә дә әйтми тор, борчылма. Кайсы вакытта кайтып җитәм, шул тишеккә кереп җырлап чыгармын диде. Кайтты иптәшләр. Каршылык. Башкортстанның, Татарстанның халык артисты Айдар Галимов. Айдар Галимов! Tireklerge yaprak örelgen, yapraklarga kuşlar tezilgen. Tireklerge yaprak örelgen, yapraklarga kuşlar tezilgen. Yüregilik hem hazırda sayrar kuşlarının halinde. Bägrim seni görgen günümden. Yüregilik hem hazırda sayrar kuşlarının halinde. Bägrim seni görgen günümden. Kuşlar sayrıy türlerde, hasretleri var ko'p inlerde. Kuşlar sayrıy türlü dillerde, hasretleri var ko'p inlerde. Baxt sirin her kim bile, rahat tugil iken künde. Birge bolayıp ağır günlerde. Baxt sirin her kim bile, rahat tugil iken künde. Birge bolayıp ağır günlerde. Yaşlık ötті demek yeterli, gürlep yaşar şaklar bitelli. Yaşlık ötті demek yeterli,
kışın bulur ömrümü yollarından öteli Bäxit tawarıma konar birde sayrar kışın bulur ömrümü yollarından öteli Bäxit tawarıma konar birde sayrar kışın bulur ömrümü yollarından öteli ömrümü yollarından öteli ömrümü yollarından öteli Рахмет достарым. Рахмет төземлігіңіз үшін. Әркімні зорлап қаршы алғаныңыз үшін. Әлбәттә, бүгін бізді Зифа бірләштірді, ұшыраштырды. Мен Зифа турында көп сөйләргә була, әйтергә була. Әйтелде, әйтеләчәк, киләчәктә дә. Ул инде ул безне мактаган өчен генә түгел. Ул безне мактагач, без аны тагын ныграк мактарга тырышалар икән дип уйламагыз. Мин күреп торам, монда чит кеше юк, монда аның иҗатын белеп, яратып килгән кешеләр. Мондай көнне инде концертка килү үзе бер геройлык һәм мәхәббәт күрсәтү иҗатчыга. Зифа белән кайчандыр язмыш очраштырды. Һәм ул очраклы түгелдер. Бу язмыш табыла торган очрашулар. Була шундый очрашулар, ул синең язмышыңдан инде роль уйный. Нинди ярлы булыр иде минем репертуарым дип уйлап куям, яшь кына. Әгәр дә аның белән очрашмаган булсак, аның җырлары минем репертуарда, минем концертларымда булмаса дип уйлап куям. Күпләр шулай уйлыйдыр. Гомумән уйласаң, нинди ярлы булыр иде безнең халкыбызның, татар башкорт халкының, чынлап та җыр сәнгате аның җырларыннан башка, аның сүзләреннән башка, аның шәхесеннән башка. Ул бит әле авторына түгел, шигырьләр, шул шигырьләргә җырлар иҗат итүчегенә түгел, үз төсе, үз юлы, үз линиясы булган бик күп еллар дәвамында һәм бүген дә ул әле киң шундый юнәлештә һәрвакыт эшләде. Радиода булсын, телевидениедә булсын, һәрвакыт шундый энергиялы, шундый эш алып барды. Үз артыннан башкаларны ияртә белде. Һәм күпләргә һәрвакыт үрнәк булды. Булды һәм булачак дип уйлыйм. Мин алдагы, әлбәттә, сез моңа кушылырсыз, сүздә юк. Мин алдагы җырны без егетләр исемнән белсен. Шунысы кызык, бу популяр җырны Урал Солтанының көе дип беләләр. Еш кына сүзләре кемнеке икәнен кайвакыт игътибарда итмиләрдер. Бүген мин моны шулай ачык итеп әйтәм. Урал белән икебездән бу теләк буларак яңгырасын. Йөрәк яшь дигән җыр бар, аның сүзләренең авторы Зифа Нагаева. Шунысы кызык. Чөнки ул шундый иҗади кеше. Бу җырны менә шулай бергә уйлый. Бу җырның сүзләрен бар тик Зифа гына язырга тиеш иде, миңа калса. Бүген үзенең җырын үзенә багышлап җырлыйбыз. Йөрәк яшь булып калсын һәрвакыт. Isken жилдәй гомер үтте көябез шуңа Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма Яшибез әле тынмагына Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә Яшидек кичә Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Китсен көннәр, бирешмә Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Исә җилләр, исә дә исә Җил искән якка исмәдек, ят исәденә Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле Гомернең бит иң матур мәле Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә Яшидек кичә Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк
байлық түгіл бай болу кісі. Нилерің бар өзіңнен соң алдырып кеттер. Жиллерге ұшмаслық болсын төккен күшлерің, алсын жүрде матур ішлерің. Киле күнлер, китте күнлер, киледек китте. Яшидік, яшидік ише. Келсін күнлер, кетсін күнлер, бірішме йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Кетсін күнлер, кетсін күнлер, бірішме йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Молодцы. Киле күнлер, китте күнлер, киледек китте. Яшидік, яшидік ише. Кетсін күнлер, бірішме йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Киле күнлер, китте күнлер, киледек китте. Яшидік, яшидік ише. Кетсін күнлер, бірішме йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Келсін күнлер, бірішме йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Айдар Галимов! Зифа Нагая. Йөрәк яш дип яшәргә. Җавит. Бик соғып білмей. Айдар Галимов! Рахмат. Рахмат. Hürmetli dostlar, hürmetli tomoshabinlar, alqishlab qarshi oling'iz ali Zifa Pazarning jırlarini yaratib boshqaruvchi ham xalq muhabbati suyun yavlagan tag'inda bir talantli qizimiz Gulshat Arslanova alqishlab qarshi olaylik. Yonadan her bir ana, her bir ata bexit saray ana Allah'dan yazmış bir ol, yazmış Allah'dan kurmaşı da Allah uqqınlarga düşüler jingel uqqınlardan çığı Eti yeni
Әлсіз ір-яңа табадан төшкән генә Зифа апа иҗат иткән «Упкыннарга төшә күрмә, бала» дигән җырыбызны тыңладыгыз. Бала кайгылары күрмәгез, дуслар. Балаларыгыздан һәр вакытта яхшы хәбәрләр генә килеп торсын һәм җан тынычлыгында яшәгез. Хәзер сәхнәгә иҗатташ дустым Ратмир Валиевны чакырам. Сез яратып өлгергән, бер төпләп җыелган бәхет Зифа Нагаева сүзләре һәм көе. Син яшакта, Без яшакта ул шатыда, яры әле калмаганбыз без ятыда. бары да булды язмышта, яшибез җитеш тормышта. Син минем хакка түзгәнгә, Син минем хакка. күлләвектән күлләр җыела. Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Яшьлекләр бар үткәннәр араларда, үзәкләрне өзеп тора балаларда. Саклап калдык сөюне дә тапыламадык. Юл куймадык күңелләрне караларга. Күлләвектән күлләр җыела. Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Миңа бүген бик кадерле гомеремнең һәр бер көне, һәр бер көн, һәр бер таңы. Кайтып булса үткәннәргә үтәр идем мин кабаттан шул гомерне бары синең белән тагы. Күлләвектән күлләр җыела, тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп бөелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткә Гүлшат Арсланова, Ратмир Валиев, Зифа Нагаева. Рәхмәт Зифа апа, матур җырларыңа. Зур рәхмәт дуслар. Башкортстанда гына түгел, чит өлкәләрдә дә популяр булган яраткан композиторыбыз, халык композиторы Зифа Нагаева иҗат иткән тагы да бер җырны тәкъдим итәм. Бу җырны мин юбилярга һәм залда утырган һәрберегезгә багышлыйм, кадерле дуслар. Зифа Нагаева ки һәм сүзләренә дусларым, якыннарым.
ormanlarını çıkan çokta koyunlardan buradım. İrtelerden durup düşüyor adım, siz ne görerim ne uyladım. Her biriniz bulğuz bəxtli, her birimiz bulğuz bəxtli. Süzü-büzü bülək bolup, özü-büzü qonaq bolup, жерде yaşar için bizge köpmü, ömür birilgenlerge hatlı, ömür birilgenlerge hatlı. Eğlendim de jırlap sizini uylap, güller üsken yurttur gazana. Şuşu güller kübik matur bolsan, deyip sizin turmuşuğuzna. Her biriniz bulğuz bəxtli, her birimiz bulğuz bəxtli. Süzü-büzü bülək bolup, özü-büzü qonaq bolup, жерде yaşar için bizge köpmü, ömür birilgenlerge hatlı, ömür birilgenlerge hatlı. Bizning yürekte sizde his var, birge birleştire durgana. Jırlı mыңlı hisli ömür birsin, dostlarım sizge yakınlarım. Her biriniz bulğuz bəxtli, her birimiz bulğuz bəxtli. Süzü-büzü bülək bolup, özü-büzü qonaq bolup, жерде yaşar için bizge köpmü, ömür birilgenlerge hatlı, ömür birilgenlerge hatlı. Qara ormanlarını çıkan çokta koyunlardan buradım. İrtelerden durup düşüyor adım, siz ne görerim ne uyladım. Her biriniz bulğuz bəxtli, her birimiz bulğuz bəxtli. Süzü-büzü bülək bolup, özü-büzü qonaq bolup, жерде yaşar için bizge köpmü, ömür birilgenlerge hatlı. Her biriniz bulğuz bəxtli, her birimiz bulğuz bəxtli. Süzü-büzü bülək bolup, özü-büzü qonaq bolup, жерде yaşar için bizge köpmü, ömür birilgenlerge hatlı, ömür birilgenlerge hatlı. Her birimiz bulğuz bəxtli. Ратмир Валиев, алқышлар. Бек зор рахмат. Құрметті достар, мен де сіздің тағын бір тапқыр есіңізге түсіресім келе. Евро Окна компаниясы бүгінгі көркем мотор бейрамның спонсоры, иғанешісі. Шуңа көре де, әгерде қыршита, тәрәзілер керек, барғызға да. Шуңа көре рәхим етігіз, мүрәжағат етігіз. Базар мүнәсәбәтләре шартларында әлі жамағат конкурентлар бек сирек 13 жыл ішли, әліге бір кімнің де жамағат претензия білдірген yok bu компанияға. Келелер, үлшилер, ішлилер, кетіріп қоялар, оңған бұлған дегітлер, һәм сәхләбіз түрінде шушы компанияның генерал директоры, өзінің мотор жырлары білән Зифа Нагаеваның якын досты Валерий Назаров алқышлап қаршы алабыз.
яшәргә килгәнбез, яшәргә килгәнбез, уйлагыз. Кеше булып яши, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яши, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Бүген барашарга кияргә, көчләр бар кирпечләр ияргә. Хыянәтләр итеп бәхеттән качабыз, барлыктан байлыктан шашабыз. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яшик, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Карарга куркмаслык, адымнар эшләнсен дөньяда. Уйларга урын бар сиңа да, уйларга урын бар миңа да. Кеше булып яши, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яши, кеше булып яныйк, соңгы чак кеше булып калыйк. Күзгә күз карашып, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Кеше булып яши, ялгансыз аңлашып, яшәргә җылы сүзләр табыйк. Яшәргә җылы сүзләр табыйк. Евроокна компаниясының генераль директоры, бүгінгі кешенің спонсоры Валера, бір генә сұрау берейін әлі, не үшін терезелер қоя башладың? Біріншіден, хәерле кеш, хөрмәтле тамашачылар. Исән нәшірге ұнытқан екен. Білесіз бі, сірін ашам жамағат, өзінің болашақ хәләл жефетіне, шушы мұхаббәттін аңнатырға була гитарысын көтеріп, тәрәз түбіне басып романы жырлаған вақытта, міне қатынның үй тәрәзесі шул қадар ұшамады жауи табыйды. Мұннан соң мен тәрәзлер қойып, халықны шақыттырам, шатландырам, һәм менә шушы эшкә алынам дип, менә 13 ел шушы өлкәдә эшли. Зур рәхмәт. Валера, менә булай итик әле, менә подарочный сертификат алып килгән 5000 тәңкәгә. Җави табый кемгә бирәбез ди? Мин әйтәм, булай итәбез. Синең туган көнең нишәсендә? 15 октябрьдә. Әле алда туган көндә бар икән. Бу чакыру булды инде. Менә кунакка чакыра, бушка тәрәз куеп бирә шул кешегә. 15 саны, 15-нче. Ә минем туган көн 5 декабрь. Бу да чакыру булды. Миңа тәрәз кирәкми. Булай итәбез, 5-нче рәт, 15-нче урын. Әйдәгез сәхнәгә Кем менегез. шушы урында утыра? Менегез 5000 тәңкә сертификат тәрәз куйдырган вакытта, әле бу 5000-гә бер тәрәз куеп була. Әйдәгез алкышлар. Килегез, килегез. Әйдәгез килегез, берсе дә карамасам да урыныбызны. Евроокна компаниясыннан 5000 тәңкәлек бүләк. Җәмәгать кемгә әле ул?
Рахмет етіңіз. Есіміңіз неше? Альфира. Әлфира ханым, зор итеп рахмат. Сіз ең бақытлы кіші бүгін. 5000 теңге генеральный директор жанашырда әлі мұның білән генә қалбыз, туған күнге келесіз, тағын 3 тәрәзәгіз обеспечен. Өзімдікі түгіл, бушқа бейт. Тағын бірау бар. Валера Мынсын кімге береміз? Бірісіне тәрәзә керек ме мұнда тағын? Әйдәгіз сәхнәгә мінігіз бірігіз. Мұнда бүтінісіне де керек, сендерді. Бик керек түгіл ақырсы бірсі дә мінмей. Кім бірінші міне шоға? Кім бірінші міне? Все болды, бұлай болған шелектік біз. Сиңа тәрәз керек деймін бұлға шейді кеттік. Жәвит абы, әлі жібермегіз шу. Кел, Бағарып, кел. У нас был непредвиденный случай. Еще один сертификат и под ваши аплодисменты. Көрдің ме, мені құшақлаған тәрәзді болдың. С евроокнами выигрывает каждый. Міне, Жәвит абы, сізге де евроокнадан. Бұл қыз коммерческий директор евроокнанын. Менің бір туған по совместительству. Опа. Ол қыз шонда іштеймін. Коммерческий директор. Рахмет. Валерий Назаров, алқышлар. Зур рахмет. Зифа апаның жырлары, менің үшін yazған жырлары, менің үшін ол гимн кебек, жизненный позиция кебек, һәрбір сүзләре мәгънәле. Киләсе жырда барыбер яшәдем яратып. Бар йөрәк канаты ayrıldı, aralar ayrıldı. Ayrılgan kanadı, bari bir yaşadım yaradım. Yüreğimler eritken nazlarını, hislerini unutamadım. Biz birge düşken ayrım olganda anladım. Yüreğimler eritken nazlarını, hislerini unutamadım. Biz birge düşken ayrım olganda anladım. Kirteler jimirdi şiklerini, günleşuge salıp kublerini. Kararlar çıgardı yürekler, arağa kirtmezke bütenni. İgike bulganda jinger biz barpara kışlerini. Yalan aşıkız siyude riyona lekin o kutelge. İgike bulganda jinger biz barpara kışlerini. Yalan aşıkız siyude riyona lekin o kutelge. Бәхетле койшақта түнәрім, бәхетле таңнары кешімді. Юғалтмай сүйуні, аратмай хисләріні, соңғыша бар ғүмір ішімді. Сенен де қадірлі бір кімді, болмаған түсіндім мен мұған. Біреу екенмін мен сиңа, тек біреу екенсің сен миңа.
Валерий Назаров. Зур рахмат. Енді сәхнәбіз түрінде Зифа апаларын құтларға келген тағында танылған жыршыларыбыз, Башқұртстанның от қазанған артистлары Зиля һәм Хасан Усмановлар. Қараңғы түндерім бар, яралы күндерім бар. Яраларымды ямарға һин минең терәгем бар. Яраларымды ямарға һин минең терәгем бар. Һин бит минең йөрәгемдә элеп кенә торылсың. Балаларға йорт илемә йылы биреп торылсың. Һин генә бит, бер генә бит бәхете гомеремдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Буранлы кыштарым бар, ямгырлы көздәрем бар. Һин булганга ямлыйым, кояшлы яздарым бар. Һин булганга ямлыйым, кояшлы яздарым бар. Һин бит минең йөрәгемдә элеп кенә торылсың. Балаларға йорт илемә йылы биреп торылсың. Һин генә бит, бер генә бит бәхете гомеремдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Үтәһе юлдарым бар, үтәһе юлдарым бар. Йылдар үтү бер ни түгел, янымда һөйгәнем бар. Йылдар үтү бер ни түгел, янымда һөйгәнем бар. Һин бит минең йөрәгемдә элеп кенә торылсың. Балаларға йорт илемә йылы биреп торылсың. Һин генә бит, бер генә бит бәхете гомеремдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Белермен кадерләреңде, минең кадерлемдең. Һин бит минең кадерлем. Зур рәхмәт. Хасан күңелдән байрам менән һәм инде Зифа апай, һеҙҙе барлык артисттар әйткән теләктәргә ҡушылабыҙ. Беҙ һеҙҙе ныҡ итеп яратабыҙ. Баяғы Марат дуҫ әйтте бит Шайбаков. Беҙ пенсияға сыҡҡансы йырҙарҙы яҙығыҙ ҙа яҙығыҙ. Тәмле сәйдәр эсеп, менә шул затлы, һәр ваҡыт затлы ҡатын-ҡыҙ булып, һеҙҙең ҡәҙерҙәрҙе белһендәр. Иң мөһим, Зифа апай, беҙ ҙә һәм әлбиттә туғандарығыҙ ҙа ҡәҙерле, яратҡан һәм әлбиттә яғымлы ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ булып, иң мөһиме бәхетле ҡатын-ҡыҙ булып йәшәгеҙ ҙә йәшәгеҙ. Байрамығыҙ менән. Бик зур рәхмәт. Бер-берегезне ҡәҙерләү җырлары белән һәм халыҡны хөрмәтләү җырлары белән бергә дан алып, моң алып, җыр алып, яшәргә дә бергә, яшәргә булсын. Шулай бит, дуслар? Зилә Хәсән Усмановлар! Зифа Нагаева. Зиля Хасан Усмановлар. Бик зур рәхмәт. Ижады йомышлар, сәләмәтлек сезгә. Шатланып, куанып яшәгез. Арымадығызмы? Ярай, Аллаға шүкір жамағат. Аллаға шүкір, Құдайым, Аллақайым, исән собылырға ясы. Менә шулай бір зур мотор самолетқа бүтін профессор, инженерларны, академикларны кертіп отыртқаннар.
hem bir ир заты кіргенде, hürmetli profesörler, konstruktorlar, inženерлар, білесіз ме, bu самолетны sizдің студентларыңыз, siz оқытқан шәкіртлер түзді. Рахмет сізге, қазір сіз шушы самолетта ұшып кетесіз дегеш, бүтінісі шығып шапқан. Бірсі отырып қалған. Теге ир заты келгенде, әне ішләпсіз, бүтінісі шығып қаштылар. Сіз отырып қалдыңыз, қорықмайсыз ма? Жоқ. Қорықмайым. Мен өзімнің оқытқан студентларыма шанам. Бұл самолет какой әлі ұшып кету, ол әлі қабынмайшақта деп айтады. Арманлы, уяндыңыз ма? Әлі тағын сәхнеге сізді ұйқыдан ұятушы, сізді әлі тағын дәртлендіріп көңіллеріңізді көтеруші, шәп кіші, шәп достым, Минеғали Қыстыдинов шақырам, Башқұртстанның атқазанған мәдениет қызметкері Зифа Нагаеваның яқын досты. Келсе қонақ кетсе ирақ кием түгілімен, шидият түгілімен, түгіл-түгілімен. Бей құрметлі кияу болып яшын бүгінімін, яшын бүгінімін, яшын бүгінімін. Яшық шулай көріл әшіп, дуслар тұрсын көңіл әшіп, әрбір қойты өзі бәйрәм сүзілер бітмей сүйләшіп. Шундай әнкейлер барында кияу болып тұрулар, өзі бір бәқіт, өзі бір бәқіт, өзі бір бәқіт, өзі бір бәқіт. Hoş isberki işleri təmli tabından, Kiyav təmli yarata bir күңіл salınğan, Kiyav kilu zur məşəqqəd bəliş salınğan, Şey qayni ijılı bunça yağılğan. Yaşıq şulay görüləşib, duslar тұрсын könüləşib, Hər bir paytı özü bəyrəm süzləri bitmi sülləşib. Şunday ənkeylər barında kiyav bulub durular, Özü bir bəxit, özü bir bəxit, özü bir bəxit, özü bir bəxit. Шушы вақытта нығайтып қол шаба башлай тұрғандар дейін долайы. Қыз баласы көз алмасы yanımdağına, Su silməsən, nazlamazsan şeşərdə sular. Nəsili bıl-bıl bulğanğa kiyəvlər ola, Minim kəligim bik bəxtli, hürmətli ola. Yaşıq şulay görəşib, duslar тұрсын könüləşib, Hər bir paytı özü bəyrəm süzlər bitmi sülləşib. Şunday ənkeylər barında kiyəv olub durular, Özü bir bəxit, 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 özü bir bəxit. Минеғали Қыстыдинов. Минеғали Қыстыдинов. Бекзі рахмат. Жырларың тәнге шифа, тағын да yoz Зифа. Гениально. Оқыған кіші енді. Нұрет рахмат. Шатланып беріп енді кияу, мақтаншық кияу. Бір көшісі сұры екен бет. Кияу, сен мені яратасың ба дегеш. Кияу, жоқ, яратмайым. Көші жұланма, сеңа қарата менің мұхаббатым өлді дегеш. Көшісі әйтем, исі шықты деп айтады. Тағын керек ме? Çünkü bunda vakit kıska cemaat. Бұлайда көп сөйлемеді. Менің сөйлесім келген ие.
Хәзер башы эшли башлады. Ана бер блондинка базар буйлап китеп бара. Берәү алма сатып тора икән. Тегезендә күршесендә алма төше сатып тора, алма төше. Теге кыз килгәндә, "Сез алма төше сатасызмы?" "Әйе." "Ничә сум соң?" "Менә 13 штугы 200 тәңкә. Кит инде, аны алучы бармы?" "Бар." "Нәрсәгә файдалы соң ул алма төше?" "Алма төше ул башны эшләтә. Ул фикер тупларга ярдәм итә." "Кит әле, ошамый, менә алып кара. 200 тәңкә түләгән, алма төше алган, ашап караганда, кит әле, нәрсәсе булсын инде моның. Мин лучше 200 тәңкәгә 5 кило алма алыр идем" дигәч, "Күрдеңме, башың эшли башлады" дип әйтәләр. Зор итеп рәхмәт. Әлбәттә шаяру кирәк, көләргә кирәк. Җәмәгать иммунитетны, менә бу начар авырудан бары тик елмаю, гülү, шатлану һәм инде оптимист булу коткарып кала икән. Шуңа күрә минем белән көлсәгез, сез Алла биргәнсә беркем дә ширләмәй. Менә сәхнәбез түренә шулай ук Зифа Нагаеваның якын дусты. Ахирәте бик күп кенә юбилейларда ул инде Зифа аны сәхнәгә үзен чыгарган вакытта бу турыда бик күп тәфсилләп сөйләгәне бар, әйткәне бар. Шуннан да ахирәтләр алар күп булмый, әмма дә ләкин иҗатта бигрәк тә аралашып яши торган һәм инде сез яраткан шулай ук Башкортстанның ат казанган артисткасы Флорида Исмагилова бүген Зифа Нагаеваның матур җырын сезгә яраткан тамашачыларына бүләк итә. Флорида Исмагилова. Зур рәхмәт. Хәерле кичләр, хәерле төннәр, дуслар. Йокламыйсызмы? Бу өнебезме, төшебезме дип утырасызмы? Аллага шөкер. Ай сагынышканбыз, җырлап туя алмыйбыз, хөрмәтле дуслар. Белүегезчә, әйе, Җавид дөрес әйтә. Һәр концертта Зифа мине шул хәтле канатландырып сәхнәгә чыгарды. Бүген дә мин канатланып чыктым. Ничә сәгать буена көтеп утырдым сезнең белән шушы очрашуны. Беләсез, ничә еллар бергә кулга-кул тотынышып, тормышта да, язмышыбызда да, сәхнәләрдә дә бергә атлыйбыз. 30 елга якын инде. Ә шушы 30 ел эчендә күпме җырлар җырланган, узган концертларыбызда "Әлдә син бар дустым" исемле җырны без икебез дуэт итеп җырладык. Ә бүген инде шушы җырыбызны Зифаның үзенә, "Дускаем, әлдә син бар" дип җырлыйм әле. Сезнең рөхсәттән, хөрмәтле дуслар. Зифа Нагаева музыкасы һәм сүзләре "Әлдә син бар, дустым". Мин бер яры, син бер яры, елга ярының. Туктатмасын каршылыклар аның агымын. Караңгысы бар, яктысы ике язмышның. Караңгыда да, яктыда әлдә син бар әле дустым, әлдә син бар әле дустым, әлдә син дустым. Иңнәреңә иңне куеп килә барасың. Аерылмас дуслар булып, килә каласың, килә каласың. Син таңнары, мин кичләре булыйк без көннең. Кирмәсен безнең арага сүзе беркеменең. Караңгысы бар, яктысы ике язмышның. Караңгыда да, яктыда әлдә син бар әле дустым, әлдә син бар әле дустым, әлдә син дустым. Иңнәреңә иңне куеп килә барасың. Аерылмас дуслар булып, аерылмас дуслар булып килә каласың, килә каласың. Мин канаты моңлы бер кышның. Син кояшы, мин парлары булыйк аң кышның. Караңгысы бар, яктысы ике язмышның. Караңгыда да, яктыда әлдә син бар әле дустым, әлдә син бар әле дустым, әлдә син дустым. Иңнәреңә иңне куеп килә барасың. Аерылмас
Айырылмас дуслар булып килә каласым, килә каласым. Караңгысы бар яктысы ике язмышның, караңгыда да яктыда әлдә син бар әле дустым, әлдә син бар әле дустым, әлдә син дустым. Иңнәреңә иңне куеп килә барасың, айырылмас дуслар булып, айырылмас дуслар булып килә каласың, килә каласың, килә каласың. Флорида Исмагилова. Үзем дә сагынам сезне, һәр кайсыгызны сагынам. Шуңа күрә йөрәкләр атылып тора бәйрәм белән дуслар. Рәхмәт бик зур. Башкортстанның атказанган артисткасы Флорида Исмагилова. Хөрмәтле дуслар, бик күп артистларны матур сүзләр әйтеп чыгардым. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак артисткага нәрсә генә әйтергә дә белгән юк. Зифа, чыгалы, киләле бәгърем, синсез булмый. Әлбәттә, Җавит. Чөнки мин хәзер чыгасы артисттан, беләсеңме, бармак белән саныйм әле. Ялгышырга мөмкин, ниләргә генә өйрәнмәдем. Беренчедән мин аңа карап машина йөртергә утырдым. Куркытып әйтеп куйды, бер нәрсәсе дә юк, утырасың да китәсең диде, акылыңны алга аласың диде. Аңа карап ябырттым. Аңа карап күлмәк тиктерәм, менә монсын телевизордагы бер кызыл күлмәген күргән им җырлаганда, матурмы кызлар? Шуны кәртишкәгә төшереп алып, үземнең тегенчеме алып бардым. Менә шушы күлмәк аныкы кебек тик дип. Менә кая карама, ул гына да түгел, ике республикабызда халык артисты һәм шәхес булып, аптырарлык дәрәҗәдә, шул кадәрле йолдызлы сәгатьләрдә халык өчен хезмәт итеп, бер вакытта да йолдызлык шире белән авыру кагылмыйча, үзенә генә бер аһәң, үзенә генә бер моң белән уртак җырларыбыз, хәтта җимешләребез бар җырчым булып китте. Бик күп яздым. Бу гаилә өчен дуэтлар да яздым. Һәр юбилеемда, һәр балкышларымда алар концертның башыннан ахырына кадәрлек кызыл сызык булып, җаным аша, халык күңеле аша моңдашларым булып үттеләр. Каршы алыгыз, дуслар. Әлбәттә, Җавит кыенсынып түгел, бергә матур итеп игълан итеп чыгарсак та артык булмас. Зөлфия Шакирова! Зөлфия Шакирова. Моңа! Җыры белән! Хәерле кич, балалар, якташларым, кайтыр юлларым ябы. Бик рәхмәт, Зифа. Алды авыл яшьлек иттем, тормыш күлмәген киеп, кайтып йөрдем, китми йөрдем, әткәй-янкәйле идем. Сез бар чакларында мин бик тулы бәхетле идем. Сез бар чакларында мин бик тулы бәхетле идем. Калды нигез, калды авыл, авылым урамнары булсын икән гомер буе көтәрдәй туганнары. Ушып кайтып җитәр идем, 40 сәбәпләр табып, авылым бар, нигезем бар, кайтыр юлларым ябык. Әткәй капка ачып көтте, әнкәй чәен әзерләп, каршы алып узаттыгыз, хәерле юллар теләп. Сез кадерләгәннәр кадер калды микән кадерләп. Сез кадер
жетер едім қырық себеплер табып ауылым бар негізім бар қайтыр юларым ябық ауылым бар негізім бар қайтыр юларым ябық қайтыр юларым ябық Бик зор рәхмәт, дуслар, бик зор рәхмәт. Шыннан да қайтыр юлларыгыз ябык булмасын. Әниләрегез, әтиләрегез исән чагында һәр вакытта ешрак кайтыгыз. Үзегезнең исәнлегегезне генә белдерү дә алар өчен бик зур күп күчтәнәш дип әйтер идем. Исән сау булыйк, дуслар. Менә инде шыннан да Зифа белән безнең уртак җимешләребез дә бар. Менә Зифаны инде мин 30 елдан артык беләм. Менә без 90 елны Казаннан безнең Габдулла Тукай исемендәге филармония белән бөтен артистлар, Илһам абыйлар, Әлфия апалар җыелышып Уфага гастрольгә килгән идек. Шул вакытта Зифа тыйнак кына залда безне карап утырган. Һәм шулай иттереп, көннәрдән бер көнне шул 90 елларда концерттан соң без очраштык радиода. Һәм инде Зифа шул кадәрле ди. Ул вакытта мин әлбәттә бүгенге кебек түгел инде, күз алдына китерегез. Яшь шибәр кыз. Кыз дип балаларым бар иде инде ул вакытта. Җәвит белән матур иттереп гомер итә башлаган вакытлар. Шул чаклы ди Зифа әйтә, шул вакытта ди хыялланган идем. Бер генә җырымны булса да җырлатырга иде дип. Шуннан да Зифаның бу хыялы тормышка ашты, берне генә түгел. 20-30 бергә иҗат иткән җырлар. Аллага шөкер, Зифа. Моннан соң да әле озак еллар безнең тамашачыларыбызны үзебезнең иҗат җимешләребез белән, рухи байлык белән сезне тулыландырып торга язсын. Ходаем Аллакаем. Иҗат чишмәң саекмасын. Моның өчен һәммәбез дә исән сау булыйк, дуслар. Дөньяларыбыз имин булсын, илләребез тыныч булсын. Бу ковид дигәннәргә бирешмик, дуслар. Һәм үзебезне саклыйк. Зифа, якыннарың, яраткан кешеләрең барысы да исән сау булсыннар. Үзең дә исән сау бул. Һәм инде минем шулай ук яраткан кешем, йөрәгемнең яртысы, балаларымның әтиләре, оныкларымның карт әтиләре, Җәвитемне сәхнәгә чакырасым килә. Бүген әле аны матур итеп сәхнәгә чыгаручы да булмагандыр. Башкортстанның атказанган Татарстанның халык артисты Җәвит Шакиров. Ай рәхмәт. Төнге сәгать 12-дә булай дип әйткән кеше юк иде. Менә инде әлбәттә Зифаның бик матур безгә багышлап язган җырын беләк итәсебез килә. Бүген концертка килгәнгә үкенмисезме, дуслар? Гомер үткәненә үкенмик, дуслар. Үкенеп яшәмик. Җырда шулай атала. Гомер үткәненә үкенмик. Чәчләр шаллана дип, йөзләр үзгәрә дип, карама әле түбән, карама. Яшәрмибез дип, яшь бара дип яныма, үткән гомерләрне санама. Балаларга карап яшәрик, оныкларга карап яңарик, туганнарга карап, җан дусларга карап, гомер үткәненә карамыйк,
Üzgerse de yüzler, üzgermedi kuzlar. Arama yüzlerge, kuzlarga qara. Kuzlarime qara, qara kuzlarime. Sina diyen hisler yaman. Matırlıklar kola ütkenlerde değil. Kürsünmeli canım ufutanıp. Sen bugün de benim kızlar gerek. Üstülmesin demin sokulanıp. Balalarga qarap yaşarık. Konuklarga qarap yanarık. Tuğanlarga qarık, canımızlarga qarık. Ömürkenine qaramık. Üzgerse de yüzler, üzgermedi kuzlar. Qarama yüzlerge, kuzlarga qara. Kuzlarime qara, qara kuzlarime. Sina diyen hisler yaman. Yaşavlarının temini yana bildik. Birişmeybiz eli, birişmeyik. Yaşaysenin birden sonlar bilen. Kilişmeybiz eli, kilişmeyik. Balalarga qarap yaşarık. Konuklarga qarap yanarık. Tuğanlarga qarık, canımızlarga qarık. Ömürkenine qaramık. Üzgerse de yüzler, üzgermedi kuzlar. Arama yüzlerge, kuzlarga qara. Kuzlarime qara, qara kuzlarime. Sina diyen hisler yaman. Kuzlarime qara, Qara kuzlarime. Sina diyen hisler yaman. Sina diyen hisler yaman. Zülfiye Zifa Şakirova. Nagayeva. Zülfiye Şakirova. Cevit Şakirov. İrli katınlı. 35 yıl birge. Nişavga налево. Направо Григорий домой через Куштаренкова. Hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, milletteşler, jırmın suyucu, yakın dostlar, şunanda beyrem. Olaydı her vakittagi şamatur. Bizning Tatar bilen Başkırtның yaratıp aytatirgan sözü var. Bir uçraşu, o'zi bir ömür. Eydi bizning xalq uchrashgan vaqtda bayramning aslın unutulmay turganin, yuraklarga uyilib qala turganin, ham endi tarixlarda söylene turganin kutda tur deb aytalar. Shuna ko'ra bugun bayram ayindaning sababchisi baribizda yaratgan xalq qizi, xalq kompozitori, xalq artistkasi Zifa Nagayeva olqishlab chaqirg'ali sahnamiz turina yubilarimizni Zifa Nagayeva. Üç günlük bu dünya, ömrünü kim bile, elle kupma, elle ezmedir. Günde bir günümde, ötüp durgan günler, birgelikten gene yemledir. Şehir ışıkları bir kubeyde dinmeydiz, küzgelerge qaramazsan көрінмей. Көңіл үнжиді де, жүрегім сигізді, ғұмыр өткенлігі сезілмей. Көңіл үнжиді де, жүрегім сигізді, ғұмыр өткенлігі сезілмей.
kuşlar uçtu bizlerini de. Күпме kuşlar koydu yazları. Күпме gördük onun, gördük jeylerini de. Kışlarında yağgan qarların. Şehir ışıkları bir kübeyde dinmeyiz. Küzgülerge qaramazsan көрінмей. Көңілін жерде, жүрегін сегізде. Өмір өткенлігі сезілмей. Көңілін жерде, жүрегін сегізде. Өмір өткенлігі сезілмей. Telefonlarını yandırdık. Telefonlarını yandırdık. Көтердік telefonlarını. Ауыр тыйылмаған шатлықлары артқан бірме-бір. Тұрмыш рәхәтінде, саулық бәхетінде яшигәлі шулай біргәгел. Жайыр ышықлары бик көбейді деймәгіз. Күзгілерге қарамасам көрінмей. Көңілін жейдіде, жүрегін сегізді. Ömür ötkenligi sezilmey. Көңілін жерде, жүрегін сегізде. Ömür ötkenligi sezilmey. Yigitler, sezilmey, şulay mı? Яшьлек деймек яшьлек кире кайтмас. Яшьлек болсын уйларыбызда. Кабатлансын бары ыныкларда. Улларыбыз, кызларыбызда. Жер ышыклары бик күбәйде деймәгез. Күзгеләргә карамасам күренмей. Күңелен җирдә, йөрәгем сигездә. Ömür ötkenligi sezilmey. Көңілін жерде, жүрегін сегізде. Ömür ötkenligi sezilmey. Көңілін жерде, жүрегін сегізде. Ömür ötkenligi sezilmey. Ömür ötkenligi sezilmey. Ömür ötkenligi sezilmey. Башқұртстанның халық артисткасы, Татарстанның от қазанған саңғат ұшықлысы, автор башқарушы популяр композитор Зифа Нагаева. Рахмет достlar, алыштырғысыз алып барушы. Кімні қойсаң да бұл қадәрлі бұлдыра алмай деп әйтірлік түп өзі. Ол инді нешеме юбилейімнің қожасы сахнада. Һәм ижатташ достым Жәуит Шакировский. Рахмет достlar. İmtihan tuttum bugün. Білесіз ме, қазір айтсаң бұла. Жүрәклерім концерт алдынан бір сағат қалада тұқты язды. Кірәлерлер ме, ашылыр ма, отырғышларда кіші болыр ма? Көп мі қайтып кеткен кірәлмеген халық ішінде аларының тіләкләрін бұлдырып алқышларға, артистларымны, жырларымны алқышларға көмген үшін ертегесі күннен Аллах сізге тик фақат яқшылықлар юрап, ауырып тұрған яқынларыңыз болса, юып ташлардай рәхәтлікләр берсін, ләззәтләр берсін. Бик зор рәхмәт, шушы бинаны бізге тапшырған жетекшілікке. Бик зор рәхмәт, тауыш режиссеріміз, тауыш операторымыз Идрис Хатин. Идрис, афарин, алқышлар сиңа. Бик зор рәхмәт, Жәуит Шакировқа. Бик зор рәхмәт, тырышып, йөгіріп йөргән иптәшіме. Ол енді рәхмәтләрінің ең зорысы болмайда тұрған жерінде бола деп әйткен үшін аңа бик зор рәхмәт, Құдай артық көрмәсін. Білесіз мен енді жылы сөзлер әйтіп қалдырам. Соңғы шул қадәрлі вақытығызны жәлләп кенә булса да, кешеләргә кирәк булу бәхет. Шул бәхетне тоям. Бүген дә сез булганга илһам жырларымда, сез булганга минем гомердә. Сез Yazmışım, rəhmət demin jırlı yazmışıma, rəhmət demin urtaq zamanğa, sizin üçün jırlab
Сезнең өчен сайрап, тибә минем йөрәк һаманда. Тибәр минем йөрәк һаманда. Җырларда очрашканга кадәр, дуслар, сәламәт булыгыз. Bayram bilen Zifa Nagaeva. Gelecekte de şuraşılga yazsın, isen sağ olayık, selamet bulayık.